Sabılar bir-birsin uzlaşıp etileri kışağına yegire. Her birsinin көңелләре тулган чак бу. Ярты ел күрешкәннәре юк. Балалар әтиләренең ватанны саклаучы икәнен аңлый һәм бик горурлана. Куаныч, балаларны күрәм, шатланам. Алга батальондагы хәрбиләр күптән көтелгән ялга кайтты. Якыннары бу күренешне яңа ел мөгъҗизасына тиңли. Бергәләп менә килдек, рәхәтләнеп, сөенеп, хәзер Алла бирсә 2 атна менә өйдә булачак, инде безнең гаиләбез тулы булачак. Мондый мизгилләрдә ир-егетләрдә күз яшьләрен көчкә тыеп тора. Аралар ерак булса да, уй-хыялларыбыз белән һәр чак янәшәдәбез диләр. Столько эмоций, столько мыслей. Вот, все, просто долго ждали этого момента. Ир-егетләр махсус хәрби операциядә чакта Алга һәм Тимер батальоннарының рәсми булмаган гимнда барлыкка килгән. Плечом к плечу дойдем все вместе мы, твердим все дружно вместе мы сильны. Бу җырны бер хәрбинең кызы Райна иҗат иткән. Чөнки мин әтине сагынган идем. Мин аны яратам, без бик аны яратабыз, без дә көтәбез. Райна башкаруындагы бу җырны әтисе үзенең туган көнендә махсус хәрби операция зонасында тыңлаган. Иптәш малайлар, дуслар алып килде миңа бу җырны. Миңа бик шат иде. Мин үземне шуны хатлык кичлек иттем. Почувствовал себя очень сильным. Хәрби ират Алга батальонда мулла вазифасында башкара. Анда рухи яктан да нык булу бик кирәк ди ул. Казанда аларны якыннары, дуслары каршы алды. Ничек микән анда аның хәлләре дип уйлап тордым инде. Аның тормыш иптәше аша связьдә, элемтәдә булдык инде һәр чакта да. Аның 3 баласы бар. Спасибо уж республике за то, что поддерживала. Республика халкына һәр яклап булышулары өчен рәхмәт. Гуманитар ярдәм башка төрле кирәк яраклар да җибәреп торалар. Башка батальондагылар бу күренешкә сокланып карый. Алга батальоны хәрбиләре якыннары янында 2 атна булачак. Аннары тагын юл көтә. Илдар Сафиуллин, Рамил Шайдуллин, Роман Финин, Яңа Гасыр каналы.